2, 3. Безнең менә дигән 18 татар гимназиясе Кылгали урамында урнашкан. Кылгалиның biz bir кашан да йөзенә кызыллык китермәбез дип уйлыйм. Чөнки безнең балаларыбыз татар милләтенең йөзек кашы булып үсәләр. Менә дигән итеп укыйлар һәм тәрбия алалар. Бигрәк тә безнең Аграфина Антоновнаның түгәрәге ошый балаларга. Менә хәзерге вакытта 90 бала аның түгәрәгенә йөри. Менә бу түгәрәккә Аграфина Антоновна шул хәтле җәлеп итә үзенең тавышы белән, үзенең таланты белән. Һәм шуңа күрә балаларыбыз атлыгып торалар бу түгәрәккә йөрергә. Менә безнең узган уку елында да шартларыбыз булмаса да Аграфина Антоновна нинди генә чаралар үткәрмәде. Без аның Тукай әкиятләре буенча чараларда карадык. Патриотик шагыйрь Муса Җәлил турында, аның иҗаты турында да, көрәштәшләре турында да иҗат сәхифәсе булды. Менә шуңа күрә балаларыбызга бит әле уку белән беррәттән, менә шундый тәрбияви чаралар үткәргәндә, шундый түгәрәкләр үткәргәндә, безнең балаларыбыз тагын да татарча бик матур итеп сөйләшергә өйрәнеп чыгып китәләр. Безнең төп максат укучыларыбызны үзебезнең милләтебездә татарча сөйләтергә, татарча уйларын җиткерә белү иттереп чыгарырга. Хәзерге вакытта безнең гимназиябызда 680 бала белем ала. Ул балаларыбыз арасында шундый әйбәт укучыларыбыз да бар, йомшаграк укучылар да бар. Ләкин без моңа игътибар итмибез, чөнки һәрбер бала шәхес буларак үзе сәләтле бала. Һәрбер баланың сәләтен үстерергә тырышабыз. Һәрбер бала 11 ел дәверендә сәхнәгә чыкмыйча калмый. Шуңа күрә менә безнең кулда милләтебез язмышы дип әйтәм, уку һәм тәрбия өлкәсендә. Безнең укытучылар коллективы да, түгәрәк җитәкчеләре дә шул өлкәдә бигрәк тә тырышып эшлиләр. Мин ышанам, безнең татар балаларыбыз бер кайчан да начар юлга басмаслар, безнең милләтебезнең йөзенә кызыллык китермәсләр. Мин моңа иманым камил.